Хәерле көн, хөрмәтле Кострома шәһәрендә яшәп ятучы кадерле милләттәшләребез. Сезгә Татарстан Республикасының башкаласы Казан шәһәреннән ялкынлы кайнар сәламнәр алып килдек. Һәм инде, әлбәттә, Татарстан Республикасы Президентыннан котлау хаты да алып килдек, хөрмәтле дуслар. Шуны укып китәбез. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның Сабантуй бәйрәмендә катнашучыларны һәм аның кунакларын сәламләве. Хөрмәтле ватандашлар, кадерле дуслар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы хөкүмәте исеменнән һәм шәхсән үзем сезне татар халкының милли бәйрәме Сабан туе уңаеннан ихлас котлыйм. Бик борынгы чорларда ук барлыкка килгән әлеге күркәм бәйрәм бөтен дөнья татарлары тарихи, мәдәни, рухи мирасының аерылгысыз бер өлешен тәшкил итә. Язгы кыр эшләре тәмамланудан туган сөенеч хисләре мәйданга ташып чыга. Халыкның буыннан буынга кадерләп тапшырыла килгән матур йолалары, гореф-гадәтләре шатлык нурын, төсләр балкышын тагын да көчәйтеп җибәрә. Көзен җыеп алыначак уңышка, муллыкка нигез салган игенче хезмәтен олылау, бу ямьле тантананың төп хасияте. Халыкның кабатланмас, Җанга якын бай мәдәнияте, рухи хәзинәләре сокландыра. Мәйданда ярыш дәрте кайный. Җитезлектә, чаялыкта, иҗади осталыкта узышу күңелләрне җилкендерә. Бәйрәмгә килүчеләр арасында төрле халык вәкилләренең саны елдан-ел ишәя, аның популярлыгы арта, географиясе киңәя. Мәдәни багланышлар ныгый бара. Быелгы Сабантуй, кая яшүләренә карамастан, барлык татарларның тормышында күренекле вакыйга булыр дип ышанам. Һәркемгә чын йөрәктән күтәренке кәеф, нык сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов.